Вакцинироваться иттем февраль башында. Миңа бер кеше дә агитация ясамады, мин никто не просил, бер нәрсә әйтмәделәр. Чөнки мин убежден, без менә кеше тугач та бит инде аңа бик күп төрле ясыйлар прививкалар, төрле чирләрдән. Мин исходил из этого. И шуңа инде мин Спутник V белән икесен дә ясаттым. Ясаткач, Болай әйткәндә, мин бер төрле дә бер нәрсә симптом да сизмәдем үземдә. Температура булмады, авырту да, ни дә бер булмады. Беренче уколдан соң да, икенче уколдан соң да. Мин инде сорар идем нәрсәгә, иптәшләр? Район халкын, ветераннарны вакцинация ясатырга кирәк дип уйлыйм мин үзем. Шунсыз без бу афәтне җиңәлмәячәкбез. Менә шулай дим. Барыдан чакырам, вакцинация ясатыгыз.